Быел Муса Җәлил премиясенә, минемчә, бик лаеклы яшьләр лаек булды, бик лаеклы яшьләр ул премиягә иреште. Менә иң беренче атап үтәсем килә Шаян ТВның программасын. Бу бигрәк тә сөендерә, чөнки шушы кыска гына вакыт эчендә Шаян ТВ безнең халкыбыз арасында искиткеч популярлык алды. Һәм балаларны, яшүсмерләрне үзебезнең менә шушы милли мохиткә, телебезгә, әдәбиятыбызга, сәнгатебезгә җәлеп итү ягыннан бик әһәмиятле эш башкара. Һәм, әлбәттә, бүтән өлкәләрдән җыр сәнгатендә менә безнең танылган җырчыбыз Илүсә Хуҗина, театр сәнгатеннән ике яшь артистыбыз Фәннур Мөхәммәтҗанов һәм аның кыз яшь кыз исемен оныттым инде, Ләйсән исемле булса кирәк. Һәм, әлбәттә, әдәбият өлкәсеннән шагыйрь безнең яшь булуына карамастан танылган шагыйребез Рифат Сәлах. Мин котлыйм.